Фатих Хөсни. Кара мәше. Кызык кына сүзләр булгала бала кайчакта ана белән буй җиткән кыз арасында. Ә менә Сәхибәттәй белән аның кызы Гөлсинә арасында сүз дип әйтерлеге дә булмады. Өскә калкып чыккан һичбер төрле дулкын әсәре дә күренмәде. Тын гына аккан тормышның өстенә нинди дә булса җирчык чыгарырлык җиле дә сизелмәде. Гадәттәге иртәләрнең берсендә колхоз эшенә җыенган җиреннән Гөлсинә һич тә аны-моны уйламастан теленнән ялгыш кына ычкындыргандай итеп: "Кеше дигәнең кай арада өлгерәй? Рәүфне әйтәм. Шоферлыкка да укыган булган икән. Кичә безнең тимерчә машинасын шундый актарып ташлады" дип әйтеп куйды. "Түбән эшнең Мәүлә малаен әйтәсеңме?" Сәхибәттәй Казаннан бәрәңге су сатырган җиреннән кызына текә генә бер карап алды. "Гомер буена шул булды инде аларның. Булса да улылары гадәтен куа икән, тотынмаган нәрсәләре калмады, кылган эшләрен ташка үлчим." Мыскыллабрак әйткән шушы берничә сүзеннән Сәхибәттәйнең күңелендәгесе эшкә калдып чыкты. Юк, түбән эш Мәүлә малай турында аның хәтта сүз узайтып торасы да килми. Хәер, кызы Гөлсинә дә узайтмады сүзне. Аның үз шөгыле иде. Үй алдындагы сандыктан кешелеккә кия торган йон күлмәген алып кирип, шигә элеп куйды. Шкаф тартмасыннан биек үкчәле туфлин чыгарды. "Языла торсын бераз" дип үз алдына сөйләнгәләп алды кызый, әлеге йон күлмәкне сыпыргалап. "Эштән кайткач, әгәр өлгерсәм, үтүкләп тә алырмын." Кызының хәрәкәтләрен кырын күзе белән генә күзәтеп йөргән Сәхибәттәй шулай да турыдан бәреп сорау куярга кыймады. Чөнки Гөлсинәсенең тепшенүне яратмавын белә иде. Әмма бу ыгызгыны күрә торып, эндәшми калу да ансат түгел иде. "Колопта берәр бишер мазар буласы түгелдер ич" дип юаш кына сорап куйды ул ниһаят. Шуннан монысы ни хикмәттер тагын. Яңадан әлеге теге түбән эш Мәүлә малае теленә килеп шалынды һәм икенче кабат теш арасына килеп эләккәч, Сәхибәттәй аны тәмам сытып ташларга теләгәндәй, тавышын яхшы ук күтәрә төшеп түзеп китте. "Кайталар да шул калаларыннан әллә кем булып борын шиеп йөри башлыйлар. Әй, бактың исә, шул безнең кебек үк сала бәрәңгеләре булалар үзләре. Бүтән адәм сөйләсә дә, мәй сәрвәр сөйләмәсен инде. Әллә белмибезме? Берәр җиргә барасы булса, күршегә күлмәккә йөгерүче кем дисәң, шул мәй сәрвәр була торган ие илгәре. Хәзер үзен әллә кемгә куйгач та, иртәнге сәгатьләрдә тора тартып, әнисенең булай әллә кайдагы кешегә ташлануы Гөлсинәне бераз гаҗәпләндерсә дә, хәзергә аның белән бәхәскә кирип торырга вакыты юк иде. Тик шулай да чыгышлый әйтеп салды. "Тора торуга бер гаепсез кешеләргә ташланганчы, бер ара табып, менә бу мичне агартып куяр идең ичмасам. Кискен ишектән кем килеп кермәс?" Бу соңгысы бөтенләй аптырашта калдырды Сәхибәттәйне. Нәрсә дигән сүз булды соң бу? Имештер, кискен ишектән кем килеп кермәс. Казаннан отпускыга кайткан Мәүлә малае белән үзенең Гөлсинәсе арасында эшнең бераз тегеләй булайрак икәнлеге кеше теленнән колагына кирип калган калуын. Ә бусы бит кеше сүзе түгел. Үз колагы белән ишетте. Барысын да күреп тора. Ничек иртә торды аның кызы бүген. Ничек шауып йөгереп эшләрен карады. Бәйрәм көнендәге кебек ничек исле сабын белән гөбердәтеп битен юды. Сандыктан йон күлмәген чыгарып куйды. Шуның янына тагын сүзләренә игътибар ит. Имештер, кискен ишектән кем килеп кермәс. Шулар бөтенесе бер юлы кинәт кузгалган вәсвәсә булып Сәхибәттәйнең күңеленнән яшен тизлеге белән узып китте. Әлеге кызы китеп тә өлгермәгән икән, әнә капкадан гына чыгып бара. Сәхибәттәй ян тәрәзәгә килеп Гөлсинәсен күзләре белән озатып калды. Һәм шунда капка төбендә
кызының аягына шалынып аркылы узып киткән әкәмәт бер кара песи аны бер юлы сагайтып калдырды. Тукта, бик алай кадалып шапма. Дөньяның әнә шундый кара мәчеләре дә бетмәгән аның дип, инде чыгып киткән кызы белән авыз ишеннән генә әрепләшеп куйды ул. Шул ук вакытта хәзер инде аның Мәүлә малаена бик алай ачуы да килми. Соңгы елларда күргән нәрсәм түгел, кеше сүзе белән йөрсәң, кеше сүзе коега төшерер дип карый. Тик әнә теге юлны аркылы кичеп узган кара мәчегенә. Әллә шул Мәйсәрвәр үземе каһәр кара песи сурәтенә кереп, яшьләрнең арасын бозарга йөрмиме? Кыскасы, Сәхибәттәйнең күңеле урыныннан тәмам купты. Бу җиткән кыз анасы булудан да читен эш юк икән. Фатих Хөсни. Кара мәче. Ул арада стенадагы репродуктор ачу китереп, ярым йорты тавыш белән гыжгылдап куйды. Бригададан эндәшүләре булды булса кирәк. Җыелырга кушуларыдыр. Үзек-төтек ишетелгән сүзләреннән шундый нәтиҗә ясады Сәхибәттәй. Әмма бу минутта аның рухи халәте үзек-төтек сүзләр белән генә тынычланырдай түгел иде. Шуңа күрә дөньядагы хәлләрнең чын дөресен белергә теләгәндәй, җенләнеп репродукторының колагын бура башлады. Гыжлау әле көчәйде, әле ачыла төште һәм шул ачыла төшүләрнең берсендә хәтта Алжир, сугыш, французлар, гарәпләр дигән айрым-айрым сүзләр дә ишетелеп калды. Анда да шул кара мәче йөри булса кирәк бәндәләр арасында дип авыз ишеннән генә мыгырданып куйды карчык, и эшендәге хәлләр белән тышкы дөньядагы зур газапларны бергә бутап. Боргычлый торгач, радио бөтенләй гыжламас булды. Шуннан артык чарасы калмыйча, радио тыңлаудан өметен үзеп, карыйсы үй эшләрен карарга тотынды. Йортта вак-төяк эшләр тавык та чүпләп бетермәслек. Шулар арасында Сәхибәттәйне айруча кузгатканы тик берсе булды. Мич агарту. Башта ул андый зур эшне бөтенләй кузгатмаска уйлап, күңеленнән кызы белән бер әрпләшеп йөрде. Hey, каян башына килеп тора мич агартырга? Киләсе кунагым юк әле. Ни атна, ни шимбә мич белән пычранмасам? Шул ук вакытта икенче яктан күңелнең кайсыдыр пычмагы гел пышылдап торгандай, ник агартсаң ни булыр? Әллә кулың калырмы? Булай да көне-төне колхоз эшендә чапкан Гөлсинәдән көтеп ятарсың мәллә? Ошамаганны тузга язмаганны. Булары өстенә тагын әйтеп булмый торганы. Бары тик күңел белән сизергә генә мөмкин булганы бар. Җитү кыз асрый торган менә бу кечкенә игә. Түшәм ярыклары ак кагаз белән пөхтәләп ябыштырылган. Идәне һәр вакыт сап-сары юылып торган чиста игә иртәме соңмы кайчандыр үзенә бер төрле бәйрәм, барлык кызлы иләргә килергә тиеш булган табигый бер бәйрәм ниһаять килергә тиештер инде. Кызының истә оста югында мич агарту турында сүз кузгатуы, кем белә, бәлки әнә шул булачак бәйрәмнең башлана башлавыдыр. Җитмәсә, әнә йон күлмәк тә сандыктан чыкты, иртүк биек үкшәле туфлиләре дә кузгалды. Тик менә теге кара мәченең генә иртүк кешенең юлын бүлеп, аяк астыннан аркылы узып китүе күңелне ничектер шымландырып тора. Кем мәчесе булды шул каһәр суккыры? Иң яхшысы шулай да җиң сызганып эшкә тотыну булды. Агартса, әллә кеше мичен агартамы? Үз мичен агарта? Инде Мәйсәрвәр мактанчык каладан кайткан малай өчен күкрәк киереп, үз эшләрендә ниндидер сүз чыгарган икән, үз авызына һәр кем үзе хуҗа. Алда күренер, Мәйсәрвәр малайымы атлар бу бусаганы. Әллә бүтән берәүме? Мәйсәрвәр мактанчык малайы булдымы? Әллә бүтән берәүме? Башта айырып бетерә алмады Сәхибәттәй.
Булса да булыр икән имәндәй кеше. Ишектән кергәндә иске бурыска башын бәрде. Бу хәлдән уңайсызланып кызарды, әнә шул уңайсызланып кызарган чагында теленнән ялгыш кына ычкындыргандай итеп, әле кайтмадымыни үзе дип дуамал гына сорап куйды. Ишектән керүгә имештер үзе. Сүзнең булай тәкәлләпсез башлануы Сәхибәттәйне бер үк вакытта каушатып та, һәр төрле шомланулардан арындырып та җибәргәндәй булды. Үзе дип сөйләшер дәрәҗәгә җиткәч, булар арасында кара мәчегә мөгаен урын калмаган инде. Каушатты, чөнки мичне агартып бетермәгән иде. Өйнең җыелмаган чагына туры килде кунак. Егет ишектән күренүгә үк аның кем малайы булуын һәм кайсы җил китереп ташлаганлыгын дәррәү чамалап алса да, Сәхибәттәй сүзне бер нәрсә дә белмәгән, төшенмәгән кешедәй башлады. Мәйсәрвәр малаемы дип әйтим, кайткан дип ишеткән идек шул. Инде китәр вакыт җитеп килә, Сәхибәттәй, диде тегесе, сүз җае чыкканга бик тә шатланып. Шатлануын шатланды, ләкин шуннан соң әйтер сүзе калмады. Иреннәре кибә башлагандай булды. Анасы белән сөйләшү кызның үзе белән сөйләшүгә караганда читенрәк икән, шайтан алгыры. Фатих Хөсни. Кара мәче. Утырырга да, тора тартып чыгып китәргә дә белмичә, зур гәүдәсе белән ишек төбендә таптанып торганда, юлы уңарга булсын, стенадагы репродуктор искәрмәстән генә тагын бер гыжгылдап куйды. Икесе дә борылып карадылар. Әллә нәрсә булды шул радио тәлинкәсенә? Бер дөнья хәле тыңлап булмый соңгы вакытта, дип үзеннән үзе сукранып куйды Сәхибәттәй. Бардыр берәр хәл, минем кайтканны да бик соңга калып ишеткәнсең, Сәхибәттәй. Рәүф моннан берничә секунд кына элек теле тотлыгып калган егет түгел иде хәзер. Репродукторның гыжгылдавы аның телен ачып җибәрергә сәбәп булды. Юкмы шунда берәр бурып аша торган әйберегез, хәзер карыйбыз аны. Бу өйдә бөтенләй үз кешедәй, пиджагын салып урындык аркасына элеп куйды һәм тегү машинасы тартмасыннан отвертка табып алып, репродукторны кымтырыклый ук башлады. Оста кулның кагылуын гына көтеп торган икән. Тәлинкә дигәне шундук телгә килеп, булар алдына һич көтмәгән, ләкин икесен дә кинәт бик уйландырган җырны китерде дә түкте. Алма бакчасына кереп, эзлим син гүзәлемне, үзәсеңлә үзәгемне, тагын күп түзәремме. Җыр туктады. Әмма Сәхибәттәй нәрсәнедер әле тик башлап кына җибәрергә торгандай күренә иде. Шул Әсмә кызыдыр инде бу кыланчы. Радио бугазы төбенә үк килеп, шулай төшеләнмәсә, әллә ир чыкмас дип белдем икән, Ходаем. Ул әле генә аңына килгәндәй, сызганган җиңнәрен төшерде, баш яулыгын ипләбрәк япты, агартып бетермәгән мичен калдырып, самавар кылагына барып ябышты. Мингрәү түгел дигән, баядан бирле кунакны кыры өйдә буш утыртам имеш. Рәүфнең чыгып китәргә әзерләнүен күреп, яна аптырап калды. Күренеп тора, уңган куллы бу сүзсез егет аңарга ошады. Аның әле сөйләр сүзләре бетмәгән. Дөресен әйткәндә, аның әле чын сөйләр сүзе башланып та китмәгән иде. Шуларның биразын гына булса да әйтеп калырга теләгәндәй, менә ул булай сөйләнүнең киртәгә керү-кермәүе турында әллә ни уйлап тормыйча, каударланып, ашыгып сөйләргә тотынды. Әйткәннәре шул, кулыннан килмәгән эше юк дип, Мәйсәрвәр ахиратның бәхете инде, игелеген күрергә язсын бер үк. Бу радио тәлинкәсен әйтәм әле, кул гына көтеп торган икән. Дөнья хәлләреннән тәмам өзелгән ик бер мәл. Ул әнә шулай сөйләнә, кунак егетне капка төбенә кадәр озата чыкты. Карчыкның булай ачыла баруын күреп, кунак егетнең дә теле шивәр генә эшли башлаган иде. Капка төбенә килеп җиткәч, чыгып китәр алдыннан Сәхибәттәйнең күзләренә дусларча туры карап, карчыкның
бая üzülеп калган сүзен ялгап җибәргәндәй әйтте. Дөнья хәлләре булайрак тора, сәхибәттәй. Мин сезгә ешрак килгәләрмен ахыры. Әгәр аның белән генә калсам. Керешли, сәхибә карчык нишләптер тагын әлеге шул үзәге бик üzülү турында радио үзелдан җырлаган Әсма кызын исенә төшереп, аның белән теге үзе юк чагында рәхәтләнеп бер әрепләшеп алды. Бик тәкатьсез калып җырлыйсың җырлавында кем? Гөлзифә аппагым, шулай да шәйдә эчмәгән булды бусы да кыланчык. Мәйсәрвәрнең үзенә ошап тәкәббер булып тумасасын. Шулай да Әсма кызы белән Мәйсәрвәр малайын телендә бергә бутаса да, кулыннан 40 төрле эш килә торган имәндәй яшь егетнең Әсма кызын түгел, нәкъ менә аның кызын, аның Гөлсинәсен эзләп килүе кәйфенә бик ошаган. Аягы тигән җиргә тия, тимәгән җиргә тими иде. Шулай алгысын кереп килгәндә, каһар суккыры теге иясез кара мәче әллә кайдан гына чыгып, бу юлы инде аның аягына килеп шалынды. Дөресрәге шалына язды. Шалынып өлгермәде. Сәхибәттәй, ердің иске тормыш калдыгы. Кемне куркытмакчы буласың? Син кара җонлы булдым дигәчтә, дип сөйләнә-сөйләнә мәчене аягышы белән тибеп очырды. Аннары карыйсы өй эшләрен карап бетергәч, үтүккә утлы күмер тутырып, бик өф итеп кенә, кызының иртән алып куйган йон күлмәген үтүкләргә кереште. Искәндәр Хәйруллин укыды.